Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadis dərslərində biz 5-ci бүлеккә җиттек һәм Имам ан-Навави шушы бүлекне бабу муракаба дип аталган, ягъни күзәтү бүлеге. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля һәрбер эшебезне, һәрбер сүзебезне күзәтеп тора, белеп тора. Чөнки бит Аллаһ субханаһу ва тааляның шулай аның исем сыйфаты да бар, шулай бит Әл-Басир, күрүче дигән. Һәм шушы бүлекне башлаган, һәм менә монда 5 аят китергән. Аннан соң инде хәдисләр китерә. Башта инде біз шушы Аллаһ субханаһу ва тааляның күзәтеп торуы турында, күреп торуы турында, бар эшләребездән хәбәрдар булуы турында инде аятлар алып китербез. Бу иманыбызны, тақвалыгыбызны куәтли торган, тагын да арттыра торган, көчләйтә торган нигезе булып тора. Чөнки кеше һәр вакытта да тоеп, сизеп яши икән, Аллаһ Таала аны күреп тора, дип инде күзәтеп тора. Ул бозык начар гамәлләрне эшләүне үзендә тыя башлый. Һәм шуның белән халкын әдәп, әхлак сыйфатларын яхшырта башлый. Ул кешене ялганлаудан да саклана, кешегә авыр сүз рәнҗетүдән дә тыела. Чөнки ул белә, Аллаһ Таала аны күзәтеп тора, күреп тора. Әгәр дә аны алдалый микән, Аллаһ Тааланы алдалап булмый бит. Һәм аны шушы алдалаган өчен, шушы кешене рәнҗеткән өчен, әгәр дә ул инде заиф булса да, бәрбез җәзасын бирәчәк дип. Һәм шундый хис-тойгы белән яши, ул үзен камилләштерә. Ул үзенең әдәп, әхлак сыйфатларын тагын да яхшырта. Һәм менә бу иң беренче итеп Аллаһ субханаһу ва тааляның Шуара сүрәсенең 218-219 аятларын китерә. Нәрсәдә әлләзи ярака хина тaqum ди. Нинди генә халәттә булсаң да, ул сине күреп тора ди. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля нинди генә халәттә булсаң да, басып торасыңмы син, утырып торасыңмы, ятып торасыңмы син, ул сине һәр вакытта да күрә ди. Ва тaqallubuka фис-саҗидин, хәтта ди шушы сәҗдә вакытында да, рукук вакытында да ул сине инде күреп тора ди. Һәм инде менә шушы караңгы вакытта төнге намазларга торганда да, инде тәһаҗҗүд намазларына да, бер кеше күрмәгән вакытта да, бик караңгы җирдә дә Аллаһ субханаһу ва тааля сине күреп, нәрсә эшләгәнеңне белеп тора. Ягъни Аллаһ субханаһу ва таалядан бер нәрсә дә яшерен була алмый. Һәрбер нәрсәне инде ул күзәтеп тора. Һәм менә Зухруф сүрәсенең шушы аятка инде өстәп әйтәсе килә. Зухруф сүрәсенең менә 80-нче аяты тагын да шушы муракаба, Аллаһ Тааланы күзәтеп тору турындагы аятларны ныгыта. Нәрсәдә? Ам яхсабуна анна ла насмау сиррахум ва наҗвахум бала ва русулуна ладайхим яктубун ди. Нәрсәдә? Безнең турыда кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтә. Әллә алар уйлыйлармы ди? Без аларның яшерен серләрен һәм кычкырып сөйләшкәннәрен белмибез дип. Кайбер вакыт кына шыпырт кына әйтә. Сиңа гына әйтәм, менә бер кеше ишетмәсен дип. Әйе, аны башка кеше ишетмәскә мөмкин. Әмма Аллаһ Таала ишетәчәк. Ул аны беләчәк. Фәрештәләребез ди һәр вакытта да яннарында торып барча эшләрегезне язып торырлар ди. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааляның фәрештәләре шушы серле сөйләшүләребезне дә кешегә ишеттермичә сөйләгән яшерен әңгәмәләребезне дә язып баралар. Һәм әгәр дә ул әңгәмәләрдә мәкерлелек, хәйләлек, зөлемлек, кешене алдалау була икән, кыямәт көндә без алар өчен җавап тотачакбыз, алар өчен без җәзага тартылачакбыз. Шулай Каф сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә 18-нче аятта: "Ма ялфазу мин каулин илля ладайһи рақибун атид." Нинди генә сүз, нинди генә җөмлә әйтмәсәгез дә ди, нәрсә генә әйтсәгез дә ди, авызыгыздан чыкты икән ди, белеп торыгыз ди, аларны әзер язучылар бар ди.
Шуңа күрә менә бу күрсәтә инде телебезгә хуҗа булырга, бары тик хәерле сүзләр генә сөйләргә өнди, сүгенү сүзләреннән дә, ялган сүзләреннән дә, кешене рәнҗетә торган сүзләрдән дә, башка төрле начар сүзләрдән дә телебезгә хуҗа булырга кирәк. Кешене ишеттермәсәк тә, Аллаһ Тәгалә ишетеп, белеп тора. Аның инде бу дөньяда да һәм ахирәттә дә инде җәзасын бирә. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, бигрәк тә сүзгә килгәндә нәрсә диде? Ман кана юъмину биллаһи вал яумил ахир. Кемдә Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китерсә ди, Аллаһ барлыгын, берлегенә ышана икән ди, һәм кыямәт көнен булачагына инана икән ди, ул ди фәльякул хайран әү ла ясмут ди. Нәрсә ди? Ул хәерле сүз генә сөйләсен, яки бер нәрсәдә инде эндәшмәсен ди. Бу өйрәтә, кем Аллаһның барлыгына берлегенә ышана икән, телебездән бары тик хәерле сүз генә сөйләсен. Кызганыч, безнең бүгенге көндә инде телебез тик тормый бит, инде гайбәтен дә сөйлибез. Инде гайбәт бүгенге көндә хәләл нәрсәгә әйләнде шикелле. Шулай бит утырган сайын берәр кешене русча әйтсәк обсуждайтабыз, сатабыз, сөйлибез, намусын пычратабыз. Әмма Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм кисәтте. Әгәр дә әңгәмәдә хәерлелек юк икән ди, файда бирә торган ахирәт өчен яки дөнья өчен, анда инде сөйләмәгез ди, бер нәрсә эндәшмәгез ди. Чөнки бу сүзләрне ул кеше ишетмәсә дә Аллаһ Тәгалә белеп тора. Әле сүзләрне генә түгел, хәтта күңелдә булган, үз-үзебез белән кешегә әйтмичә генә уй-фикерләребез бар бит һәрберебезнең. Үз-үзебез белән сөйләшеп йөрибез. Нендер план корып йөрибез. Хәтта шул күңелдә булган уйларны да ди, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә белеп тора ди. Ничек Каф сүрәсенең 6-нчы аятында әйтә бит: "Ва лaqad халaqnal insana" ди. Дөреслекдә без Аллаһтан бар иттек ди, "Ва нa'lamu hamdi" белеп торабыз ди, "Ма туасвису bihi nafsuh" үз-үзенә сөйләшкәнне ди, үз-үзенә вәсвәсә кылганны ди, без ди белеп торабыз ди, аңлап торабыз ди. Күрәм, бу инде күрсәтә, Аллаһ Тәгалә бөтен гамәл эшләребезне дә, сүзләребезне дә, уй-фикерләребезне дә белеп тора ди. Һәм Имам ан-Навави 2-нче аятта Хадид сүрәсенең 4-нче аятын китерә. Нәрсә ди? "Ва хуа ма'акум айнама кунтум" ди. "Ва хуа" дигән сүз, һәм ул сезнең белән ди, кайда гына булсагыз да ди. Кайда гына булсагыз да, ул Аллаһ сезнең белән ди. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр вакытта да адәм баласы белән, ягъни үзенең гыйлеме белән, үзенең кудрәте белән, үзенең күрүе, ишетүе белән һәр вакытта да ул диңгездәме син, күлдәме син, җирдәме син, тау башындамы син, пещерадамы син, мағаратамы син, кая гына булма, диме, караңгы төнгә бер нәрсә күренми торган җирдәме син, һәр вакытта да Аллаһ Тәгалә синең белән һәрбер эшләгәнеңне инде белеп тора. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Бакара сүрәсендә дә әйтә, 186-нчы аятында: "Ва иза салака ибади анни фа инни қариб" ди. Әгәр дә кешеләр, кулларым минем сорасалар ди, минем турында ди, әйт ди, дөреслектә мин аларга бик якын ди. Фа инни қариб ди. Һәм ди уҗибу даъвата да иза даъан. Һәм дугашының миңа ялварып сораган дугасына җавап бирәмен ди. Әгәр дә ул дуга кылса ди. Бу инде күрсәтә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бик якын булганын һәм инде сораганына җавап бирүен. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә шушы гыйлеме белән, кудрәте белән, үзенең идарәчелеге белән инде ул һәр вакытта да безнең янда. Һәм әле Аллаһ Тәгалә сабыр булучылар белән бит инде шулай, инналлаһ ма'ас сабирин, ягъни аның ярдәме сабыр булучылар белән, изгелек кылучылар белән. Кеше була икән, һәр вакытта изгелеккә, игелекле, хәерле гамәлләр кылырга омтыла икән, Аллаһ Тәгалә шундый кешеләр белән, ничек Нәхл сүрәсенең 28-нче аятында әйтте бит. Нәрсә диде? Инналлаһа ма'аллазина тақау валлазина хум мухсинун. Дөреслектә ди, ягъни һич шиксез ди, Аллаһ ди, кемнәр белән ди? Тақвалы, ягъни Аллаһның кушканнарын үтәүчеләр һәм ул тыйган
гөнаһлардан тыелучылар белән һәм игелекле, хәерле гамәл кылучылар белән ди. Димәк, нәрсә? Аллаһ тагын да ярдәме, тагын да аның безгә шушы кабатлану була инде ярдәме, саклавы, яклавы кемнәргә була икән? Тақвалы, аның кушкан үтәүче бәндәләренә һәм изгелек кылучыларга. Менә Аллаһ Тәгалә белән буларга икеләтә арта икән Аллаһ Тәгаләнең ярдәме. Һәм бит әле аның ярдәме дигәч, менә ни кыйсса искә төште, теге Абу Бакр белән Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям бит хиҗрәт кылалар бит Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям белән нигә? Мәдинәгә. Һәм менә Сирадан Пәйгамбер саллаллаһу тормыш юлына хәтерләсәгез, алар бер шушы тау өстенә менеп, бер тау куышлыгына кереп качалар бит. Һәм мөшрикләр шушы тау өстенә менәләр, карыйлар. Һәм Абу Бакр инде курка башлый. Шулай бит, күрәләр дип. Чөнки әйтә бит, әгәр дә аяк асларына гына караган булсалар иде ди. Абу Бакр Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямга әйтә инде, әгәр дә аяк асларына гына караган булсалар ди, алар безне күрерләр иде. Чөнки алар бик каты Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям белән Абу Бакрны тотасылары килә. Чөнки Абу Бакрга 100 дия, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямга аерым 100 дия вәгъдә ителгән иде. Алар розыкта шуңа эзләүдә иде. Аларны инде Мәккә мөшрикләре диек инде тотып җәзага тартмакчылар иде. Һәм нәрсә диде шунда Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям? Ла тахзан, инналлаһ ма'ана ди. Күңелеңне төшермә, төшенкелеккә бирелмә, дөреслектә Аллаһ безнең белән ди. Әле ул турыда ни теге Тәүбә сүрәсенең 40-нчы аяты да инде. Ни дип ничегәле? Хәзер إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا دي. Әгәр дә сез ди аңа, ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямга ярдәм итмәсәгез ди, итмәгән булсагыз ди, битте Аллаһ аңа ярдәм иткән иде ди. Кафирләр аны куып чыгарганда икенең берсе ул үзе булды ди. Менә алар икесе мәгарәдә, менә шушы тау куышлыгында икесе кем белән? Абу Бакр белән, шулай бит, икесе булганда ди, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди. Абу Бакра, син кайгырма, дөреслектә Аллаһ безнең белән диде ди. Һәм нәрсә ди? Шуннан соң әле аятны Аллаһ субханаһу ва тааля дәвам итеп әйтә. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم دي. Һәм син кайгырма, дөреслектә Аллаһ безнең белән диде ди. Һәм нәрсә ди? Аллаһ шунда ди, аның күңеленә тынычлык иңдерде ди. Һәм аны сез күрми торган гаскәр белән куәтләде ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә ди, аларның менә шушы күзләрен аска төшертмәде ди. Аллаһ саклап калды ди. Аллаһ кафирләрнең сүзен ди түбәнгә төшерде ди. Аллаһның сүзе ди, ул иң югары, иң биеге ди. Аллаһ да бик кудрәт һәм хикмәт иясе ди. Карагыз. Нинди зур гыйбрәт, нинди зур файда. Менә без бит кайбер вакыт түгел инде. Күп вакытта безнең проблема нәрсә? Без гел сәбәпкә, үзебезнең гыйлемгә, үзебезнең тәҗрибәгә таянабыз. Берәр эш эшләгәндә дә шулай мин. Берәр дошман белән берәр бәхәскә кергәндә дә, ул аның связьлары бар, аның акчасы бар, аның анда шулары, нәрсәләре бар дип, мине куркып нитеп бетәбез. Әмма аның тагыз Аллаһ барын. Менә монда да карагыз. Бар тик икесе генә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям, Абу Бакр. Карагыз, нинди гаскәр килде анда, нинди көчле мөшрикләр килделәр. Шулай бит, нинди гаскәр белән. Буларны икесен тапсалар, монда битерәләр инде. Шулай бит. Әмма Аллаһ Тәгалә күңелләренә нәрсә уй фикер салды? Аска карамаска. Всё, күрсәтмәде. Шуңа күрә бит, менә душман нинди генә көчле булмасын, ул бит шулай Аллаһ астында йөрүче бәндә. Аллаһның кулы ул. Әгәр дә Аллаһ белән элемтән көчле икән, тақвалыгын өстен икән, шушы душманыңнан Аллаһ Тәгалә тегенең
дошманыңның күңеленә шундый курку салырга мөмкин, теге синнән калтырап, тетрәп торырга мөмкин. Хотя аның бөтен көче, бөтен мөмкинчелеге булса да. Ул шушы связен дә подключать алмаска мөмкин, шалтырата да алмаска мөмкин. Аллаһ Тәгалә шулай эшли ала, инфаркт, инсульт та китереп чыгара ала. Юлда барганда бер машина тайып китте дә, хоп, каршысына чыгып, бәрелеп шәлпәрәмә дә китерә ала. Бөтен нәрсә бит Аллаһ кулы астында. Шуңа күрә сәбәпкә дә, көчкә дә, акчага да таянырга кирәкми. Аллаһка таянырга кирәк. Аллаһ Тәгалә шулай итеп борып куяла, чөнки бөтен калебләр, бөтен күңелләр Аллаһ Тәгалә астында йөри. Бөтен эштә дә шуңа күрә менә бу аятны онытмаска кирәк. Ла тахзан инналлаһ ма'ана. Күңелеңне төшермә, төшенкелеккә бирелмә, дөреслектә Аллаһ Тәгалә безнең белән. Кемнең белән? Мөмин мусульманнар белән. Кем Аллаһка инана икән, ышана икән, Аллаһ та бер кайчан да аларны калдырмый. Сынау булырга мөмкин, иманнарын сынап калырга мөмкин. Әмма Аллаһ та бер кайчан да аларны авыр ситуациядә калдырмаячак. Бу бик көчле аят. Аллаһ Тәгалә күңелләргә салып кешенең уй фикерендә кешеләргә карата инде курку да салырга мөмкин. Аңа күрә Аллаһтан сорау кирәк. Һәр вакытта да элемтә Аллаһ белән яхшы булырга тиеш. Һәм 3нче аят итеп Гимран сүрәсенең 5нче аятын Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Имам ан-Науи китерә инде Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен. Инналлаһ ла яхфа алейхи шайъун фил арди ва ла фис самаи. Нәрсә ди? Дөреслектә ди Аллаһ Тәгалә хузурында ди, җирдә һәм күктә ди, һич нәрсә дә яшерен булмас ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне дә ди күреп, белеп тора ди. Кичкенә генә бер кырмыска турында да Аллаһ Тәгалә белеп тора. Кайсы агачтан, кайсы җирдән инде яфрак төшүендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә белеп тора. Кичкенә генә бер орлык бертик турында да, шушы орлык бертиктән күпме уңыш чыгачагында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде нишли бөтенесен белеп тора. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ан'ам сүрәсенең 59нчы аятында әйтә бит: "Ва индәһу мафатихул гайб ла я'ламуха илля ху". Яшерен булган нәрсәләрнең ачкычлары ди, аның хузурында ди. Аннан башка ди, алар турында ди беркем дә белми ди. Ва я'ламу ма фил барри вал бахр ди, ул җирдә дә, диңгездә дә нимарын ди, белә ди. Ва ма тасқуту мин варaqatin илля я'ламуха ва ла хаббатин фи зулуматил ард ва ла ратбин ва ла ябис илля фи китабин мубин ди. Һәм нәрсә ди? Хәтта агачтан төшкән яфрак турында да ул белеп тора ди. Җир караңгылыгында аерым ачык китапта теркәлмичә калган бер орлык та юк ди. Карагыз. Юк бер юеш һәм юк бер коры нәрсә ди. Ягъни Аллаһ Субханаһу һәр бер нәрсәне ди белеп тора ди. Аллаһ хузурында бер нәрсә яшеренми. Кай вакыт күңелләргә күңел ярсы бит инде. Шулай бит гаделсезлекне күреп менә безгә карата намусны бер нахак бәләгә кимсетәләр бит инде. Шулай бит теге хәтта менә диндә булучылар да инде, дин тотучылар да кайбрак шуң хәтлек теге zulmлык кылалар, гаделсезлек кылалар. Бер гаепсезгә дигән нахак бәла яла ягалар, анда төрле кушаматлар тагалар, эшләмәгән эшне эшләде дип әйтәләр, эшләгәнне эшләмәде дип әйтәләр. Хәтта теге иң күңел төшерүгәне шушы менә Аллаһка ышанам дип дин тотучылар да бик каты теге бузыклык, начарлык кылалар. Кешенең йөзен пычраталар, намусын бетерәләр, күңел төшә. Нишләп соны аларга гадел хөкемгә тартмыйлар буларны? Кая ул гаделлек дип куябыз. Әмма Аллаһ Тәгалә белеп тора, шуны онытмаска кирәк. Аллаһ Тәгалә барыбер нахаксызга, кешенең намусын пычратканга, бер гаепсезгә гаепләнгән күрә Аллаһ та калдырмаячак аны. Ва бу дөньяда да бераз җәзасын бирәчәк. Аны я үзен шулай мыскыл итәчәкләр инде. Яки кыямәт көндә бик каты җәзага тартачак. Шуңа күрә җирдә дә, күктә дә һич бер нәрсәдә Аллаһтан яшеренеп кала алмый. Менә шул аятны күңел төшкәндә искә төшерергә кирәк. Әйе, менә үзебезнең дә кайбер күңел төшә, менә шушы
бер гаепсезгә бер нәрсәгә гаепләгәндә дә менә шушы аятны истә тотыйк. Җирдә дә, күктә дә һичбер нәрсә Аллаһтан яшеренеп кала алмый. Аллаһ Тәгалә гадел хаким ise, ул бар нәрсәне күреп тора, яшеренеп эшләсә дә, ачыктан ачынып эшләсә дә, шуңа күрә төшенкелеккә бирелми, Аллаһ Тәгалә җәзасын бирәсәк ул кешегә. Бу дөньяда да, ахирәттә дә. Һәм бигрәк тә менә шушы тақвалыкны арттыра торган әйбер, менә беркем күрмәгәндә эшләнгән изгелекләр менә бу ихласлыгыбызны арттыра торган көчле бер сәбәп булып тора. Чөнки кеше күрмәгәндә Аллаһ күрә дип кенә изгелек кылу бик зур эшкерсезлек, ихласлык таләп итә. Менә бу чынлап та ихсан дәрәҗәсенә күтәрергә мөмкин, әгәр дә Аллаһ күрмәгәндә, кеше күрмәгәндә Аллаһ күрә дип игелекле изге гамәлләр кылу. Менә бу безнең ихсан дәрәҗәсенә теге ан ta'budullah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Син аны күрмәсәң дә ул сине күреп тора, һәм сине күреп торган кебек Аллаһка гыйбадәт кыл дигән ихсан дәрәҗәсе бар бит. Менә үзебез генә калган вакытта тырышып Кур'ан укырга, үзебез генә калганда дуа кылырга, үзебез генә калганда зикр кылырга, үзебез генә калганда гыйлем алырга кешегә күрсәтмичә, менә бу ихласлыгыбызны тагын да яхшырта торган, ихласлыгыбызны арттыра торган, ихсан дәрәҗәсенә күтәрә торган гамәлләрнең берсе. Хамин Гафир сүрәсе 19 аятын китерә Имам ан-Навави, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре, нәрсәдә я'ламу хаинатал a'юни ва ма тухфи ас-судур. Нәрсәдә Аллаһ Тәгалә күзләр белән кылган гынаһларны да һәм күңелләрдә, калпләрдә яшерен булган ниятләрне дә барысында инде белеп тора ди. Ягъни нәрсәдә менә без күз белән карыйбыз, бит кайбер кешегә без күз белән карарга мөмкин бит, шундый с пренебрежением дигән. Аны кимсетеп, аны инде санга сукмыйча гына ничектер мыскыллап дигәндә кеше аңламаса да күз карашыннан Аллаһ Тәгалә белеп тора, шушы карашың белән дә бу кешене кимсетүеңне, бу кешене мыскыллавыңны. Ул аны белми, әмма Аллаһ белә. Шуңа күрә хәтта күзең белән кая караганны да һәм ниятеңдә нәрсә булуын да Аллаһ Тәгалә белеп тора. Кайбер вакытта бит кеше белмәсә дә ниятебез бузык. Аңа ярдәм итәсең, ярдәм итүенең сәбәбе Аллаһ өчен түгел, Аллаһның ризалыгын алып, аның савабын алып, җәннәткә кирим дип, саваплы булыйм дип, менә ярдәм итәм дә, аннан үзеннән бер ярдәм сорыйм, аның бер файдасын күрәм дип эшлисең икән, ул кеше белмәсә дә Аллаһ белеп, күреп, аңлап тора. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә ди, күңелләрдә булган яшерен нәрсәләрне дә белеп тора ди. Бу күрсәтә инде күкрәкләребездә, калпләребездә, калп, күңел яшәеше дибез бит инде, шулай бит. Калп, күңел сәламәт булса гына, безнең шушы ниятләребез дөрес була, гамәлләребез дөрес булачак. Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям Бухари җинтында килә торган хадистә нәрсә диде? Ала ва инна фил джасади мудгатан ди. Дөреслекдә ди, менә тәнебездә бер ит кисәге бар ди. Иза салухат салухал джасаду куллаһ. Әгәр дә ул ит кисәге сәламәт булса ди, бар тәнебез дә сәламәт булачак ди. Ва иза фасадат фасадал джасаду куллаһ. Әгәр дә инде шушы ит кисәге бузык булса ди, бөтен тәнебез бузылачак, шириячак ди. Ала ва хия калб. Ул нәрсә ди? Калп ди. Калп, йөрәк. Әгәр дә йөрәгебез сәламәт икән, көнчелек тә юк, тәкәбберлек тә юк, минминлек тә юк. Ихлас та юк, шундый сәламәт бөтен гамәл Аллаһ өчен эшли. Бу вакытта инде гамәлләребез түзүк булачак. Әгәр дә инде күңелебез, калбебез тулган икән шушы көнчелек, хөсетлек белән, тәкәбберлек белән, гамәлләребез дә шундый булачак. Бузык булачак. Ягъни садака бирәбез Аллаһ өчен түгел, кеше өчен. Берәр кеше яхшылык эшләде, аның өчен шатланмыйбыз без, көнчеләнәбез. Ул аны
үзен күрсәтер өчен генә эшлидер инде, ул мактанасы гына килеп тор инде. Әлхәмдүлиллаһ, кардәш, яхшы эш эшли, кешегә ярдәм итә, мәчеткә йөреп шатлана сурыңа безнең көнчелек, хөсетлек пәйда була. Ягъни безнең хәтта шушы уй фикерләребез дә пешрак. Менә бу калбның сәламәт булуы, күңелнең чиста булуы, ул бик мөһим. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә Хаҗ сүрәсендә дә әйтә: فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ ди. Һәм дөрестлектә ди, аларның ди күзләре суқыр түгел ди, әмма күңел күзләре суқыр ди. Ягъни күзләре күрә ди. Әлхәмдүлиллаһ, менә күп кешенең күзе күрә, шулай бит. Әмма күзе күрүенә карамастан, аның күңел күзләре, аның калбы суқыр. Аллаһ Тааля уйланырга, фикерләргә күпме гыйбрәт, күпме мөгъҗиза биргән, шулай бит. Әмма ул барыбер тәкәбберләнә, дингә каршы, Аллаһ Тааля каршы төрле яла-яга сүзләр сөйли. Дин ул кеше тарафыннан идарә итү өчен генә уйлап чыгарылган ди. Ул Куръан ди кеше тарафыннан язылган ди. Кабергә кирип яткач инде ничек терелү булсын инде ди. Ягъни күпме гыйбрәт бар. Һәрбер нәрсәне ясаучысы була. Шушың хәтлек төгәл галактика, төгәл җир шары тиктималдан гына барлыкка килә алмый. Аның ясаучысы булырга тиеш. Моны бит инде һәр аяк акыллы, күз күрә, аңлый, фикерле. Әмма ул аны менә шушы күңел күзе суқыр булганда кабул итә алмый, аңлый алмый. Юзак тора. Шуңа да инде хакыйкатьне ул аңлап җиткерми. Аннан кем кайтканы бар әле? Аннан кайтып Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям 14 гасырлык хәбәр итте. Анда булды, нәрсә булганын хәбәр кылды бит Исра Ми'раҗ кичәсендә, шулай бит. Әмма ул аны аңларга да теләми. Ишетсә дә тагын нәрсәдер уйлаганнардыр инде ди. Ягъни хаклыкны кабул итә алмый. Ни өчен? Күзе күрә торган булса да, аның күңел күзе, аның калбы суқыр, капланган. Шуңа да менә калбләребез сәламәт булсын дип Аллаһ Субханаһу ва Таалядан сорыйк. Күзләребез дә күрсен дибез, калбләребез дә күрә торган булсын, уйлый торган булсын, күңелләребез чиста пак булсын. Шушы хакыйкатьне кабул итеп, тәкәбберләнмичә Аллаһ Тааля кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып, һәм һәр вакытта да Аллаһ Тааля күзәтчелегендә булуын сизеп, тоеп яшәргә язсыны. Менә бу бик мөһим. Менә бу бала тәрбиясендә дә, үзебезне тәрбияләгәндә дә иң каты безне бузыклыктан саклый торган әйбер, ул нәрсә? Аллаһны күзәтү астында яшәү, безне аңлау. Ул күреп торуын. Менә шушы гына туктата ала безне гайбәттән дә, кешене рәнҗүтүдән дә, әти-янигә итагать итүдән, баланы дөрес итеп тәрбияләүдә. Әгәр дә кешедә шушы Аллаһ күзәтеп, күреп тора торган дигән иман юк икән, аның инде шикләре булмый. Ул урлый да ала, ул рәнҗетә дә ала, ул хәтта кан да кыеп үтерә дә ала, ул ришвәт тә бирә ала. Чөнки аның шикләре юк. Ә шикләрне булдыра менә шушы иман, күреп тора торган. Менә шушы иман белән генә без җәмгыятьне, без балаларыбызны тәрбия алабыз, яхшы якка үзгәртә алабыз. Шуның белән генә. Нинди генә анда кагыйдәләр уйламыйк, нинди генә кануннар чыгармыйк, нинди генә анда яңа психология алымнар кулланмый. Әгәр дә Аллаһ күреп тора һәм җәзасын бирә торган иман ышану юк икән, безне кешеләрне гөнаһтан бер нәрсә дә туктата алмаячак. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля аяк акыл биреп, фикерләү сәләтен эшләтеп җибәреп, шушы хаклыкны аңлап инде Аллаһ Тааляга итагать итеп, аның күзәтчелеген аңлап яшәп, бу дөньяда да бәхет сәгадәткә ирешеп, ахират көнендә дә фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.